Салам жамағат. Сіз өзіңіздің қойда екеніңізді білесіз бит ендігілдегіше. Мен бүгін подвалда. Подвалғанамысың малай. Подвалларының отасы өзіне көре тағын бір үстеме қот жер астында. 3, 4, хәтта 5 бөлме мен сен айтайым. Бүгінгі вазифа жамағат болмағанды болдыру, ясамағанды ясау, іштен шығу, көрмегенді көру, иза шегу, ғазаплану, нужа көру, біраз ғана этлену, от болып ару, енді қысқағын айттырып айтсаң, су өткеру. Проблеманың иғанәшесі мына бұл бөлме жамағат. Бұл біздің ванна болашақ келешекте. Мына мында унитазавр басашақ, мына мында кірю машинасы, һәм мында қол юғыш. 3 нұқта, 3 салқын су һәм 1 қойнар су. Һәм хәзірге вазифа бұл бөлмеге су кетіру. Суны подвалдан кетіре тұрған болабыз. Иғанәшенің достары мына мында жамағат. Мына бұл бөлмеге кірсек, су біздің мына шыннан келе. Мына шыннан кіремін сен айтайым. Мына мында 3 леткіш тұра. Мына бұсы кейте, мына мында шыға. Мында біздің гидроаккумулятор тұра. Релесі да шында. Бұсы есе жамағат туп тұрға тегінде кейте де. Мына мында шыға да. Дауам ите де. Мына шыннан әлі қойлардан бұрылып келіп. Тағын мына мында үске мініп кейте. Қазіргі вазифа жамағат. Мына мындағы суны нешікті болса мына шыннан шығарып. Мына мұның аша үткәріп, үске мінгізіп, мына о гипсокартонны тишіп шығып, ванна біздің мына шында гипсокартон артында, мына шында торатырға. Яғни енді оғады иттіріп кішіше аңлатсам, гілдегіше өзім көбек. Мына мұндан кеселешек, мұнда 90 градус бұрылашақ та, мұнда бірнеше фильтр тұрашақ, фильтрдан соң оландарысы мына мұнда бұрылады. Теге гидробакны мына мұнда көшіріп отыртам. Гидробакта маңа параллель тұташа һәм бұл тұрба мына шылай тұрып дәуам етешек та, бұл диварны тишіп шығашақ та мен сен айтайым. Аннарсы мына мұндағы реле, әйме, басымны келе тұрған реле. Ол мұнда бір кетілген, міне шыбықлары тұрпайып тұра, әйме. Ана енді кесіп алып дегенде урнаштырып тұрмай, мына шында ғана қолдырам. Мына шул турыннан мұғайын кесіп алыр мұнда. Мына мұндан келе тұрған теге біздің тұрбабызға шулай параллель рәвіште шулай тұрып шәпәлеп қойар мұнда деп ойлайм. Тұрба аннарысы мына шулай кетешек. Мына шулай тұрып келешек те, мұнда бұрылып үске мініп кетешек те. Шулай әйткенімше тишіп шығашақ та, аннарысы енді тегенде торалашақ. Һәм енді әйтесім келе, Хәзіргі системаға мен тимейешекмін, яғни суны қоллану мүмкінлігі сақланашақ. Башта бүтін тұрбаларны өткерәбіз, мүмкін қадар бүтінісін максимально тұташтырып бітірәбіз, һәм енді суны ең азақтан ғына кестіңді тұташтырып қойдың ясарлық қына шлейбіз. Планшында енді гілдегіше. Планшынға ашмай енді, ансы да гілдегіше. Башлайық. Ең ілік гидровакны көшіріп атайық әлі 100 килалы. Кинг-Конг кебек. Бұш екен бет бұл. Мен айтам да 100 килалы эйбір білән күрешешекмін бұқыр, 40 жеңешекмін. Бұл мағдайында байара. Қара менім нәрсем бар. Көресің ма? Менім шақлы мен сен айтайым. Диварның шансы еу енді қысқасы. Шайттырып отасың да бітті. Бітті башыма. Шында болашақ. Құлақларым қиылып түсті ақырысы. Қалтырата. Болды бұл жамағат. Біттің клипсылар тұра, остағылары ғына. Бұлар қәтті лазер білән қойылды мен сен айтайым. Тип-тигіз. Келеді, мұнда бұрылады. Үске мініп кете. Һәм енді мұнда шулай тешік-тешілді ошадан оша мен сен айтайым. Гипсокартонның каркасының нәк үстеріңіне, нәк қырайыннан ғына. Мұна шылайырақ келіп шығайынды мұның шы жамағат. Бегеләні тұрпайып та қалмай, барып та жете. Бұлай қорасаң да турлық яғынан тура кебік дейілайынды. Бұлай да, алай өз-өзіме бейлен алмайм әліге. Шылай бірнеше әйбіріне тұташтырғанда, пұшмаға бегіректі әхәмиетлі болғанда, башта тұташтыра тұрған тұрбасына мұна шылай тұрып тамалар ясап қоям. Ике яғыны да сызық сызам, һәм енді тұташтыра тұрған әйбірінің де башына шылай мұна мұнда тамға ясайм. Аннарысы мына шул 2 тамғаны туры кетірем. Һәм инде икенче торбаның да башын мына шулай туры кетіріп ябыштырам аннарысын. Башта ябыштырып аннарысын тамгалар сыза башласаң, барыбер кекре чыгачак. 1-2 градус булса да алды. Аннары тулайым карагачтан кекре икәнлеге күренә инде. Шуңа күрә башта мына шулай итеп ясап калдырсаң, бик уңайлы килеп чыга инде хикмәт.
Тег жәмәғат проблема. Мына бу турба мына ушулай мында басырга тиешейме? Һәм ул мында килеп тереле. Һәм инде моны артка күчерү мөмкинлеге гомумән юк. Ләкин миңа монда үтүк тагырга кирәк бит хәзер. Бернинди арада юк. Булай кырнайтып кертеп булмый. Хәзер алдым такта. Хәзер тактаны менә шунда тыгып бу турбаны biraz кекрейтәбез. Турба хәзер кекрәйдә име? Туп-туры тегендә карамый, biraz авыш карый. Һәм инде мыгайын бу хәзер авышлатып, biraz ара барлыкка килә менә. Biraz көтөргә дә кирәк, чөнки шундук алсаң, шундук нагрузка бирсәң кекрәя, әле йомшак чакта. Шуңа biraz суынганын көтөргә кирәк. Һич югы бер 20 секунд. 20 секундтан соң нормально тоташайын ул. Нары җибәрсәң дә була. Басагынамысың мисен әйтим. Бер дигән булды бу җәмәгать бүгенгә. Пушмаклар куелды, эшләткеч куелды. Монда әйткәнемчә бак булачак. Менә монда җәмәгать һич шиксез фильтрлар булырга тиеш. Ләкин хурланып белерсең, фильтрлар юк, бер кайда да сатылмый. Бөтен җирдә беткән, бер кемдә дә калмаган. Өчле кирәк монда. 1 2 3. Әбибездә көч калмады. Менә бу аннарысын соңрак киселәчәк һәм менә монда тоташачак. Бөтен әйберсен әзерләп куйдым. Һәм инде бу ягы да шулай юк. Күренми инде монда. Менә шулай бара да. Менә монда өскә менеп китә. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Ярайны яра, шул ярдәм. Һәр икенче көн булачак. Иң авыры җәмәгать монда турба ябыштыру түгел, монда иң авыры камераны кую. Күренерлек иттереп. Сыймый гына мисен әйтем, ничек куйсаң да үзеңнең гәүдәң белән каплыйсың, кулың белән каплыйсың, күренми. Эштән чыгып әйтәм. Берсе өскә менеп китә, тегендә ваннага, икенчесе монда килде, аннан соң менә тегендә китәчәк ул. Дәвамы булачак. To be continued булганнар соң. Булды кебек җәмәгать. Салкын су контуры тулысынча диярлек булды. Монда бәдрәфкә, монда кирип китә аннарысын крио машинасына һәм өскә китәчәк аннарысын бойларга, астагысы аннарысын килә менә монда кул юышка. Җылы су контурын әлегә җәмәгать ясап тормыйм, хәзер аска төшеп, салкын суны тоташтырып бетерергә кирәк башта. Аннарысын шундук канализациягә күчерергә кирәк. Чөнки монда тиз арада бәдрәф куярга кирәк. Ансыз булмый. Калганнарын, җылы суларын, криошларын аннарысын буш вакыт булганда иркенләп кенә, әкрен генә ясап бетерәм мин аны. Булды кебек. Белдем мин аны шулай буласын. Белдем, уйладым, кая агызырга икән. Менә анысын белмәдем. Бу безнең хәзер менә монда тоташачак, менә шунда. Шуңа белән шунда булса, шама белән менә шундан кесергә кирәк инде. Бөтенләй бер шамалы инде җәмәгать. Бөтенләй бер куелды мисен әйтим. Насос эшли, насос бакны тутыра хәзер. Авырая башлады. Бераз монда арада калдырдым. Ара бире булса монда кирергә, сүндергә уңайлы булсын дип, басым релесым менә шулай эшләткеч белән өскә менгезеп куйдым. Монда бөке куйдым башына. Хәзер җәмәгать өскә менеп тикшереп карыйбыз да, суны бераз пыштырдатып агызып, смертельный номер. Окей. Опа. Су килә инде. Әнә. Ага. Һәр бәдрәфен кертеп урнаштырабыз да җәмәгать. Шуның белән була инде бүгенгә. Алло. Тегенде табарак кеңәйтәсе була. Шулай итеп, безнең монда менә шундай бер барлыкка килде. Тәрәбез шелтерләнә бара. Бу ягында да инде чыгарылды, кекрейтелде. Каядыр оска карап тора. Җавап бирүче юк. Хәзерге вазифа җәмәгать менә моны һәм дә инде әнә тегендәге торбаны, яни ул уртадан бара, кыл уртасыннан икесен бергә кавыштыру, туй үткәрәбез хәзер. Уйладым да, әйтәм, ничек беркетергә икән моны? Бу торбаларны кайда булса беркетеп барырга кирәк бит, инде хавадан гына асылынып йөри алмый. Шуңа күрә җәмәгать уйладым да, әйтәм,
Бу балкага бер кете башласаң, башта токтасына бер кете була инде, ләкин проблемасы шунда ул торба бит авыш бара. Һәм монда бер кете була аны. Монда мисал өчен уртасына бер кетсәң, монда тагын әз генә аска төшереп тагын бер кетәсең. Ләкин тегендә бара-бара ул шуны хәтле аска төшә, әйме? Менә монда килеп җитәрәк, ул 14 см аска төшә. Һаваның бер кетелә торган ноктасы менә шунда булырга тиеш, һавада. Түбәнең үзенә дә бер кетәсе килми, чөнки монда өстә торбалар йөри, монда теплый поллар кем әйтмешли. Шуңа күрә каналга үткәрәм дип монда торбаларын да тишсәң, вәт була инде кызык, вәт була тамаша. Вәт була контент мисең әйтим. Бездә андыйлар юк, бездә бөтенсе дә нормаль дигәндәй. Шуңа күрә уйладым да, бик гениаль фикер килде бит әле минем башыма. Гениаль, даһи. Менә шундый тохтага күзем төште минем җәмәгать. Һәм инде мин моны һәршлай сөңгәйттереп алам да әйме. Менә бу балканың өстенә куям да имеш. Менә шулай иттереп бусын кертәсең. Һәм инде аннарсын бу өчен кертәсең менә шулай иттереп. Менә бу ягы белән куясың сыгылмасын өчен. Һәм инде моңа шпилька вырып, тиешенчә биеклеккә төшереп, менә шунда камытын куеп, торбаны менә шулай иттереп үткәрү исәп. Һәм бу җәмәгать бик уңайлы, сүз уңаеннан, чөнки торба башта менә шулай киләчәк тә өстен. Һәм монда борылачак бераз монда китәчәк. Аннарсы менә шулай киләчәк. Менә бу диварны да тишәсе була. Һәм гомумән менә бу балкадан ерак китәчәк, читләшәчәк. Ягъни монда да берничек тә бер кете булмаячак. Шуңа менә бу усулны бик яхшы саныйм әле мин. Аның ныклыгы җитәчәк, торбаң тыгылып эштән чыгып ятмаса, бер нәрсә дә булмаянга сынмаячак. Үткән суларга гына чыдый инде ул. Һәм инде торба җәмәгать мөгаен менә шунда килеп тоташыр дип белим. Чөнки монда куйсаң, тәрәз уртасында була, бик кызык булмый инде, әйме? Менә монда алып булсаң, нормаль гына киреп утырырга тиеш ул. Бәлки монда муфтада куясы булмаса әле, монда тройник куйсаң, шулай иттереп менеп китсә, вәт булачак бу. Вәт идеальный була бу.